На прошлой неделе в селе Рысаево открылся новый детский сад «Акбузат». Новое дошкольное учреждение построено в рамках национального проекта «Демография» и рассчитано на 50 малышей. Общая сметная стоимость составила более 69 миллионов рублей. Сегодня для нас, для всех, особенно для наших ребятишек, для наших родителей, особенно праздник. Сегодня у нас открылся долгожданный наш детский сад в селе Рсаево. Действительно, мы очень долго ждали. Этот проект был разработан, да, по данному проекту в нашем в районе уже это третий детский сад. Действительно, очень хорошее у нас оснащение, оборудование, помещения, которые все соответствуют именно по требованиям федеральных государственных образовательных стандартов, по требованиям санитарным нормам, по пожарным требованиям. Все по штату все сотрудники у нас укомплектованы. Здесь имеется универсальный зал для проведения музыкальных и спортивных занятий, а также медицинский блок, прачечная и пищеблок. По новым санитарным правилам, значит, пищеблок обязательно должен иметь и горячий цех, и все цеха по отдельности. И действительно, всем санитарным нормам у нас соответствует данный пищеблок. И вот здесь мы хотели сейчас показать, что имеется отдельно мясо-рыбный цех. Далее, значит, здесь моющая кухонной посуды. Кладовая овощей, цех первичной обработки овощей. Вот, все тоже оборудование, они есть, все они соответствуют, все в рабочем состоянии. Малыши уже успели оценить все удобства нового детского сада. В группах ребятам очень уютно и тепло, а главное, полно разнообразных и самых интересных игрушек. Самые маленькие наши детишки. Сегодня первый день, не все, конечно, пришли. Здесь, что самое приятное, и в той группе, и в этой группе у нас теплые полы. Да, очень удобно, приятно ребятишкам нашим играть. Как видим, оснащение тоже очень хорошее, на высоком уровне. Есть все дидактические материалы тоже. И светло, и красочно, уютно. То есть атмосфера действительно домашняя. Безнең инде как дошкольный группа булып торачак безнең садигыбыз Рысай авылында. Менә инде бүгенге көндә безнең хәзер садигыбыз ачылды дисәк тә була. Балалар йөри башлады. Моны инде без көтеп тордык, бик күп көттек. Чөнки бу садик инде безнең өчен яңа, бар удобный яклары да туры килгән. Пожарный ягыннан да, санитар-гигиенический нормалар буенча да, экологический нормалар буенча да бар таләпләргә туры килә. И чрезвычайный ситуациялар буенча да бар нәрсә дә үткәрелгән. Безнең бүген чынлап та шундый матур, шатлыклы вакыйга. Ничә еллар буе көткән безнең олы, зур балалар бакчасы ачылды бит инде. Бу балалар өчен дә, әти-әниләр өчен дә зур шатлык. Безнең авылда балалар бик күп. Әле бүгенге көндә 25 бала йөри. Өйләрендә көтә әниләре белән бергә. Тагын 25 бала, Алла бирсә, аларны понедельниктан шушы садикка җыярга дип торабыз. Зур рәхмәтемне әйтәсем килә район хакимияте башлыгына, үзебезнең авыл хакимиятенә, төзүчеләргә. Шуннан соң үземнең кызлар коллективыма алдагы көндә шушы матур садикта тыныч итеп балаларны карарбыз, эшләрбез диеп. Бүген бездә чынлап та зур бәйрәм, шатлыклы вакыйга. Яшь балалары булган гаиләләр өчен бу икеләтә куаныч дип әйтер идем. Шушы уңайдан район хакимияте башлыгы Илдар Иршат улы Мустафинга, Ырсай авыл биләмәсе башлыгы Рим Зайтулла улы Садиковка зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәм дә шушы бакчада эшләүчеләргә исән-имин эшләргә язсын. Уңышлар телибез. Веселыми и полезными для детей будут и прогулки на свежем воздухе. Территория детского сада благоустроена игровыми и спортивными площадками, теневыми навесами. Желаем, чтобы новый просторный детский сад еще много лет радовал детей и их родителей. Пусть в этих стенах всегда звучит детский смех, и дети, благодаря своим воспитателям, открывают для себя каждый день что-то новое и интересное. Правительству республики мы говорим спасибо за то, что